Айсылу апа, чыннан да, әйдәгез иң элек, бу сериал нәрсә турында? Сериал ике гаилә турында. Алар авылда яшәгәннәр, өйләре янәшәдә булган бабайлар һәм яшь гаилә дип әйтик инде аларны, алар урта яшьтә. Менә аларның бер тавык фермасы булган, шул тавык фермасында чир киткән инде, алар акчаларын югалтып бетергәннәр һәм менә бурычларын биреп бетерер өчен алар ике йортларын да сатып, Казанга килеп, Казанда вакытлыча гына яшибез дип, акчаны яңадан эшләп алабыз да, кире кайтабыз дип шулай хыялланып килүчеләр шәһәргә. Һәм менә алар бөтен серияләр буенча шул максатны ирештермәкче булалар инде. Акча җыеп, акча алып, яңадан кайту. Бу бүгенге көн турындамы? Әлбәттә, бу бүгенге көн. 90 нчы еллармы, 2000 нчы еллармы? Менә актуаль. Ничә сценарист эшләде һәм моңа хәтле күбрәк инде бер генә сценарий, сценарист яза иде. Сериалга, фильмга да сценарий шуның белән эшлиләр. Бусы нәрсәсе белән үзенчәлекле? Менә Илшат Юнусович безне җыйды да, сценаристларыннан да күп кенә кеше килде. Һәм менә шул яңалыкны безгә җиткерде. Без хәзер ситком язабыз дип, сез хәзер ситком буенча эшләячәксез дип. Һәм шунда ук миңа тәкъдим ясалды редактор булырга, чөнки минем бераз белемем ситкомнар буенча бераз эшләгәнем бар. Анда берничә егет тә бар, алар танылган сценаристлар түгел, ләкин алар ситком форматын белә торган кешеләр. Һәм менә ул бик мөһим әйбер бу очракта. Чөнки кайбер тәҗрибәле, яхшы авторлар, алар ситком форматына ничектер туры килә алмадылар әлегә. Ләкин соңрак без алар белән, әлбәттә, эшләячәкбез. Һәм менә инде эшли алганнардан без шул кешеләргә тукталдык. Ул Ләбиб Лерон, Ркаил Зәйдулла, Аманулла, урыны оҗмахта булсын, кичә җирләде. Мансур Гыйләҗев, Рәмис Латыпов, Рәмис Назмиев һәм ике яшь сценарист Рөстәм Кәлимуллин һәм Альберт Шакиров. Менә бөтенебез бергә җыелып, без шул персонажларны уйлап чыгардык, һәрбер ничек сөйләшүләренә кадәр сөйләш, ниттек инде уйлап чыгардык. Һәм инде аннары историяләрен язып чыктык. Һәрбер сериянең үз поэпизодный планы бар. Ул поэпизодный планнар аннары һәрбер авторга өләшенде. Һәрбер автор үз сериясен алды да, үзе язды шул план буенча. Ничә сериягә бар инде сезнең? Әлегә материал 30 сериягә бар. Алар бөтенесе әзер дип әйтеп булмый. Бер-ике, бер-биш серия миндә әле редакторлыкта ята. Һәм без аны бу 3-4 көндә тапшырачакбыз. 30 серия. Рәхмәт.